таулары шаулы җилләрдә көйле күрешү көен. Әй минем туган авылым, әй минем туган өем, оныта алмыйм, онытмыйм авылым урамнарын. Кадер буйлап еракларга сузыла торганнарын. Оныта алмыйм, онытмыйм авылым урамнарын. Кадер буйлап еракларга сузыла торганнарын. Ана бит моннан вообще болото жүрүп булмады бит монда. Әнвәр, Зиннатуллин Әнвәр таш ап кайтып менә моннан жол салды. Монда түгел иде жол. А моны инде менә Розалиягә Рәхмәтҗаныкаем жасады. А без менә болай батып йөри идек. Күп кеше менә минем ниләр өстеннән китә торган иде. Кычкыра торган гөлләрне таптамагыз инде дип. Монда бу тирәләр безнең галамәт инде. Рифкат салдыкта. Планга кертелгән диде аны Розалия. Но киләсе елга су жаңадан катлыйлар әле. Суга акча таптылар, моны актаралар, шуның өчен җыйып торабыз диде. Счетчиклар куябыз Алла бирсә. Икенче тырба салабыз монда. Ташны салдырга. Ату бит батка кыйланган иде. Соң киләсе елга Су кертәбез дип калып куялар аны. Ташлар салдырдылар. Тыкрыкларда хәзер рәхәтләндереп йөрүгә була. Урамда утлар яна. Кич белән курыкмыйча да этләрдән дә курыкмыйбыз, рәхәтләндереп йөрибез. Оныта алмыйм, онытмыйм авылым урамнарын. Кадер буйлап еракларга сузыла торганнарын. Кадер буйлап еракларга сузыла торганнарын.